Мен шигырьләр укыйм хайратам. Хәзер мин сезгә, дуслар, бер матур шигырь укыйм. Булат Садретдинов кем булырга? Үскәч, кем буласың дигән. Сорый ябый апалар. Аптырап каушап каламын, шул сорауны бирсәләр. 70 төрле һөнәр кирәк диләр егет кешегә. Минем 70-ның барысын да үзләштерәсем килә. Көненә мин 50 һөнәр ясый булам. Рәсем ясыйм, шигырь язам, Мерседеста чаптырам. Пират булып күзне бәйләп, куркытам әбекәйне, супергеройга әйләнеп, җиңәмен бабакайны. Космоска да очачакмын, Ванга ул да керә. Ракетасын төзим инде, кагаз, карандаш белән. Шигырь язу һөнәр микән? Анысын аңлап бетермим. Никтер күңел шуңа тарта, шагыйрь булырга телим. Сүзләрне сүзгә бәйләсәң, шигырь чыгарга тиеш. Роберт әбей шәп язса да, мин аны узарга тиеш. Юк, шулай да мин мөгаен шагыйрь булып китәрмен, кешелеккә гөлләр итеп шигырь бүләк итәрмен.